Очучы булу теләге инде барлык теләкләрдән өстенрәк булып чыкты. Ул заманда очучы булу бит инде ул бик шундый романтик профессияләрнең берсе. 70 нче елларда бит инде ул космонавтика, шушы ул малайларның теге теләкләре күпчелеге дип әйтергә кирәк инде космонавт булу, анда военный летчик булу, гражданский пилот. Җырладым инде мин үземне белгәннән алып. Бөек җырчыларыбыз Илһам Шакиров, Хайдар Бигичев, Габдулла Рахимкулов җырларыннан, менә аларның репертуарларыннан алынган җырларны менә шулай башкарам инде мин. Онытылып барган шушы татар җырларын халыкка җиткерү дип үземчә инде мин планлаштырып куйган идем. Мин Әхтәм Җамалиев, Халык җәүһәрләре финалисты, сезне 14 мартта узачак гала-концертка чакырып калам барыгызны да. Рәхим итегез.